үзәргә тотындым сәгать мәктәбенә, мине мәктәптән җибәрәләр. Алар әйтәләр, син җыр инде, син шундый талантың бар, җырлыйсың матур. Икенче көнне шулай ук та килеп, Роза апага эләгеп, шулай мине Роза апа алды. Миңа шулай бик ошый монда бу сәнгать мәктәбендә укырга. Музыкага, сәнгатькә якын булыр өчен Изилә Бадалова 2нче ел инде мәктәпкә Яңайгылай авылыннан хәтле килеп йөри. Роза Әхмәтҗанованың вокал классында шөгыльләнә. Һәм биредә андый балалар шактый. Күпләре юбилей концертында үзләрен тәүге тапкыр сәхнәдә сынап караячак. 50 лет нашей школы. Мәктәбебезнең 50 еллыгы. Иң беренче эш итеп мин мәктәп коллективын котлар идем. Яхшы кәеф, яхшы мөнәсәбәт, эшлисе, нәрсәгәдер ирешәсе килү теләге барсы да коллективтан тора. Кичкенә бармаклары белән баян төймәләренә баскалап, катлаулы көйләрне уйнаучы Семен Леонтьев чыгышында юбилей концерт программасына кертелгән. Ул да әле 2нче ел гына шөгыльләнә, әмма инде халыкара Бөтенроссия конкурсларында лауреат исеменә лаек булырга өлгергән. Талант ул нәрсә диләр? 100%, 99% эш күрсәтү. Әгәр менә шуны балалар эшләсәләр, һәрбер баладан лауреат ясарга була. Шуның өчен менә мин үземә алган балаларны мин алдан ук әтинәләр белән сөйләшәм инде. Әлбәттә, алар шундый условия куйдым мин аларга. 2 сәгать һәр көнне эшләсеннәр. Күп балалар мине менә шуны 1нче класслар, 2нче класслар, хәзер менә бу 3нче класс, менә шулар арасында, менә шул минем таләпне үтиләр, үти алалар. Шуның өчен аларның әлбәттә уйнаулары да әйбәт. Һәм менә шундый талантлы балаларны Нурлат сәнгать мәктәбе 50 ел эчендә күпләп тәрбияли. 1965 елда Нурлат музыкаль мәктәбе 1нче 25 укучысын кабул итә. Ул чакта баян һәм фортепиано класслары гына эшли, ә бүген биредә 850 бала музыка, бию, рәсем сәнгате серләренә төшенә. Дети занимаются у нас. Бездә музыканы яратучы балалар шөгыльләнә. Мин 5-6 сыйныфта укучы балаларымны бик яратам. Алар дәресләргә теләп йөри. Біз анда җырлыйбыз, сөйләшәбез, киңәшләшәбез дә, барыбыз бергә туганнар кебек. Мин шундый һөнәр сайлавыма бик шат, гомеремне яраткан эшемә багышладым. Они мне родные уже стали все. Директор урынбасары Валентина Жымкова безгә хәзерге Зюзяев административ бинасы урынында урнашкан мәктәпнең тәүге бинасын, соңрак мәктәп урамындагы баракка күчерелгән мәктәпнең 2нче бинасын күрсәтә. Бу фоторәсемнәр арасында ярты гасырлык тарих, талантлы укытучылар, сәләтле укучылар, ирешелгән уңышлар белән яктыртылган 50 ел. Ә киләсе елларда мәктәп җитәкчелеге 17 ел элек ачылган 3нче бинага ниһаять капиталь ремонт ясалар дип өметләнә. Әмма монысы инде бөтенләй башка сюжет темасы.